Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Гафуров Фәргать Рафик улына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Хадиша Усмановна, сеңлесе Фәридә, тормыш иптәше Ринат, балалары Айдар, кызлары Динара, киявләре Илмас, балалары Амира һәм Алия, энесе Илнур, тормыш иптәше Гөлнара, балалары Рәмзия һәм Райля, апалары Рауза, Рәшидә, Рәхимә, энесе Рушан гаиләләре белән кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Аларның бар кытлауларына да үз гаиләсе, яраткан тормыш иптәше Рәкибә, уллары Рамис, киленнәре Альмира, оныклары Айша, Ясмина һәм Амаль, кызы Асия, кияве Данияр, оныгы Алия, улы Ильяс, кызы Мәрьям да бик теләп кушылалар. Минем татлы алмам Иске Кулатка районы Яңа Зимница авылында беренче көтеп алынган татлы балабыз булып 55 ел элек дөньяга аваз салды. Мәрхүм әтисе Рафик Салих улының беренче көтеп алынган горурлыгы да, сөенече дә булды. Бала чактан ук аны янәшәсеннән калдырмыйча, үзе белән гел ияртеп йөреп, туган якны, табигатьне сөергә, кешеләргә карата мәрхәмәтле булырга өйрәтте. Балам башлап мәктәптә гел 4-5-дә генә укыды. Аннары намуслы Хилеш хәрби хезмәтен Дальний Востокта 3 ел үтәп кайтты. Авылда калырга дигән ният белән янса да яшь җегет буларак эшләргә дип Мәскәүгә чыгып китте. Үз юлында авылыбыз кызы, сыйныфташы Рәкибә Нурали кызын очратып гаиләсендә кырды. 4 баласына бик кадерләди һәм хәзер инде 2 өлкән балаларының балаларына сөекле бабакай буларак та яшәп килә. Улым, җимешем, кадерле абыебыз һәм энебез, юбилеең белән котлыйбыз сине. Саулык, сәламәтлек иң мөһиме. Тормыш иптәшең белән сөеп, сөелеп, бер-берегезне хөрмәт итеп, оныкларыбызны, оныкчаларыбызны исән-сау үстереп, куанып яшәргә язсын. Улым, син үзең дә бабай булдың инде. Ата-ана булуның нинди зур бурыч икәнен аңлыйсың, борчыласың, куанасың. Кадерле әти булып яшә дә яшә әле. Дөресен әйткәндә, иң яхшы кешеләр кышын туганнар. Без сине бик тә яратабыз, бик тә бәхетле бул. Бары тик иң изге теләкләр генә телибез. Гомер кояшың бер кайчан да сүнмәсен. Бел, авыр чакларыңда да, шатлыклы мизгелләреңдә дә янәшәңдә ярдәм итәр өчен якыннарың бар. Безгә ешрак кунакка кайтыгыз. Без бит нык сагынабыз сезне. 55-ң җитте алтыныбыз. Бу бит гомерләрнең тик башы. Сине көтә алда бәхетләре, шатлык булсын синең юлдашың. Туган якны ташлап читкә киттең. Сине сагынышып көтәбез. Гаиләңә дә улым, бары карап олы йөрәк белән сөенәбез. Кай чакларда теләк эзләр өчен туры килә озак уйларга. Насыйп кылсын матур гомерләрне саулыкка тиктеренеп узарга. Балаларың сине хөрмәт итсен, хатының бүгенгедә яратсын. Синең карашларың бәхетләрнең шаткаларын бары таратсын. Котлы булсын матур юбилеең, матур тәбрикләүләр кабул ит. Махсус сиңа диеп сайланылган күркәм җырыбызны тыңлап кит. Хөрмәтле Фәргать Рафикович, юбилеегез мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Яшьлегем җилкәннәр җиге, соңлап булса да кайтасы иде, үткәнне булмый кайтарып инде. Йөгерә елларым, борылып карадым, көзен яфрак кыйылса да, язда һаман уйларым.
өткен ғұмырға тірілісін туры келді көрерге сағыш қапласа аяз көгімні шатлық елмайып ашты көңілі егере елларым бұрылып қарадым күзін яфрак құйылса да язда қаман ойларым егере елларым бұрылып қарадым күзін яфрак құйылса да язда қаман ойларым Рәхмәт Құдайға, рәхмәт дүнияға, сүйген ярыма